Сәлам, сәлам, дусларым! Сезнең белән яңадан очрашуыма шатмын. Сез мастер-классыбызга әзерме? Кая, тикшерик әле. Кәгазь бите бармы? Бар. Төсле карандашлар әзерме? Әзер. Кара фломастер мондамы? Монда. Бик яхшы. Бүген без милли мари бизәкләре белән танышырбыз. Аларны якын күршеләребез марилар киемгә дә, савыт-сабаларга да, башка әйберләргә дә төшергәннәр. Без исә бу бизәкне чәйниккә төшерербез. Ул бик матур һәм, ой, кайнар, чөнки чын чәй һәрвакыт кайнар булырга тиеш. Без түгәрәк чәйнек, аның тоткасын, борнын һәм түгәрәк тоткычлы капкачын ясадык инде. Хәзер чәйнек янына ике түгәрәк тәмле печенье ясыйбыз. Өсләренә аркылы буйлы сызыклар сызабыз һәм алар тәмле вафлига охшаган. Менә шулай. Ниһаять, рәсемебезнең иң мөһим нәрсәсен, мариларның милли бизәген ясар вакыт җитте. Башта чәйнеккә зур ромб, аннары аның эченә тагын ике ромб ясыйбыз. Эчтәге ромбларның берсе икенчесеннән кечерәк булсын. Зур ромбның кырыйлары буйлап дүрт тигез сызык сызабыз һәм аларны башкалары белән тоташтырабыз. Бизәгебез чуашларныкына да охшаган. Ни өчен дигәндә, марилар да, чуашлар да охшаш геометрик бизәкләр бар. Таякчыкларны төзә-төзә бизәк килеп чыга. Ул өйдәге бәрәкәт, яшьлек һәм хуҗаларның күтәренке кәефе турында сөйли. Чәй янына мин әле тагын кәнфит тә ясадым. Ә син үзең яраткан татлы әйберне ясый аласың. Рәсемне ясадык, хәзер аны буярга кирәк. Бу минем иң яраткан мизгелем. Әйдәгез, кызыл карандаштан башлыйк. Беренче булып чәйникнең борнын буярбыз. Нишләп ул кызыл икән? Беренчедән ул кайнар, икенчедән башка Идел буе халыклары кебек үк марилар да бу матур төсне бик яратып куллана. Чәйнек буяуны дәвам итәбез. Мари бизәкләрендә тагын нәрсәләр бар дисәгез, алар шулай ук агачлар һәм яфраклы үсемлекләр, хайваннар, кошлар һәм кешеләрне ясаган. Боларның барысы да алар геометрик фигуралар, ромблар һәм квадратлар ярдәмендә төшерелгән. Җайлы бит, әйеме? Мариларның бизәкләрен шакмаклы дәфтәр битенә дә ясап була. Буш вакытыгызда бер ясап карагыз әле. Рәсемебездәге барлык кызыл элементларны да буяп бетердек. Шуңа хәзер күк төсендәге карандашны алыйк та, аның белән җиңелчә генә чәйнекнең кабарынкы ян якларын буяп чыгабыз. Карандашка каты басма, яме? Миңа чәйнекнең бизәге бер дә куе булып күренми әле. Шуңа аны әйдә куе кызыл карандаш белән тагын бер кат буяп алыйк әле. Менә шулай, бик матур килеп чыга. Марилар нинди чәй эчкәннәрен беләсезме? Алар җиләк-җимеш, урман үләннәре кушып пешерелгән чәй эчә. Элек-электән урманда яшәгәч, марилар урман нигъмәтләреннән рәхәтләнеп файдалана. Ә чәйне нәрсә белән эчәләр дисәгез, мариларда чәй табынын иң элек коймак бизи. Аңа өстәп марилар әче камырдан пешерелгән, эченә бал һәм җиләкләр салынган күмәчләр, ягъни сукыр кинде дә ярата. Табынга куйганда аларга тагын бер кат бал сылыйлар. Ммм, ничек тәмле. Әле тагын марилар баллы печенье белән дә сыйланырга ярата. Бигрәк баллы яратучы халык булып чыкты бит әле бу марилар. Шулай ук дәвам ит. Чәйнекне буяуны дәвам итәбез. Ә хәзер ул яссы түгел, ә кабарынкы булып күренсен өчен аңа куе зәңгәр карандаш белән шәүлә ясыйбыз. Рәссамнар кайчак менә шундый алымнар куллана. Искиткеч килеп чыга. Абау, печеньеларыбыз буялмыйча калган бит. Тизрәк аларны бал төсендәге сары карандаш белән буйый башла, дусларым. Ә сез бал яратасызмы? Мин, мәсәлән, бик яратам. Әле эшебез бетмәде. Хәзер кызгылт сары карандаш белән печеньены шахмат тактасы кебек буя. Кара, ничек матур килеп чыга. Кәнфитне, кәнфитне ниндигә буйыбыз? Мин яшелгә буйым, ә син үзеңә охшаган төскә буйый аласың. Соңгы өлешләрне буйыбыз. Менә шулай булды. Рәсемебез әзер. Тиздән күрешербез. Сау бул.